Улым. Вот все пишут мне, почему, говорит, Карим на татарском не разговаривает. Так что, сиңа срочно татарча сөйләшергә өйрәнергә кирәк. Понял? Понял. Вот. Сиңа, знаешь, почему халык не подписывается? Потому что... Почему? Потому что син татарча сөйләшмисең, татарча җырламыйсың. Вот, өйрәнергә, улым. Син бит әтиең, син беләсеңме соң? Ата патриот икән. Мин үземнең татар телемне яратам, хөрмәт итәм. Э, татарча җырлыйм. Нинди матур татарлар турында җыр җырладым теге. Әй, татарлар, татарлар. Ну-ка җырла әле, син яратасың бит аны. Эй, татарлар, татарлар. Вот менә. Шушы җырларны Ну, дальше там я не помню, как Вот не помнишь, вот поэтому, потому что син татарча белмисең. Синең желаниең юк.